Чукчы теге диңгезгә барган, йөзә дә белми мескенкәем. Ераграк кергән дә бата башлаган, акыра икән, урысча да белми, йөзә дә белми. Акыра ди, теге суда килеп чыга да, я воды глотаю дип әйтә ди. Кунак кешеләр карап тора, чума ягынан тагы чыга, я еще воды глотаю. Глотаю нәрсә? Тагы чыга, тагы килеп чыга, я Я, я ведь глотаю, глотаю, я ведь ночевать останусь, дип әйтә. Кунарак алмыйсыз инде бүген монда су буенда булсагыз да. Хәлим Миналевич, Сиринә белән монда ахыры жыл сайын шушы 6 ай көнне Сабантуйның 6 ай көнендә Фәритләргә кайтып ашап эчә торган халәткә керә башлады хәзер бу әйбер. Моны Фасихов та кайтам ди. Безгә дә кайтырга килә, туры килә ахыр инде. Бала ир белән хатын яшәгән, бик матур яшәгәннәр. Ну, хатын көчле булган инде, мужик начальник булган. Иң беренче хатын яткан үлем түшәгенә бер 85-90лар тирәсендә. Менә инде үлем сәгать җиткән, вот-вот-вот-вот китә. Мужигы янында утырган, кулын тоткан. Тегесе хатын бит, хатын кыз бит ул явыз. Башын күтәргән сорый икән. Әйт әле, пожалуйста, белеп үлим. Кем белән булса да гулять иттеңме, бер булса да хыянәт иттеңме? Хәзер мин сине берничә алмыйм. Син нәрсә инде? Гомер буе начальник булдың. Чибәр идең, көнләштем. Әйт, начальник булсам да бер мәртәбә хыянәт итмәдем. Как? Өч сәгать бетә собраниедә үткәрмичә, кайта идем, балаларга ашарга пешерәм, идән юам, сине көтәм. Ну и дурак дигән дә хатын үләп киткән. Бер айдан соң кайгыдан мужик үлгән. Бабаң. Бабаң, конечно, гөнаһсыз бәндә, сразу очмакка, җәннәткә и тотынган хатынны эзләргә. Хатын юк. Кергән серверныйга, аппаратныйга, компьютердан эзләй базадан. Базада да юк. Хәзер сорап итеп тәмукка төшкән. Тәмукта менеп булмый, ә дигән төшеп була. Тегеннән эзли, тегендә дә юк, хәзер тегендәге базадан карый. Андагы базада да юк. Бабаң әйтә икәнсең, үзем үз кулымда үлде. Үзем җирләдем, бүтән урын юк бит инде. Җәннәт тә тәмук кына. Юк, тагы бер урын бар. Нинди? Сушилка. Шунда түгел микән ул? Сушилканың базасына кереп карыйлар. Теге әбиң сушилкада. Ә сушилкага кемнәр эләгә? Анда шул хәтлек гөнаһлы җаннар, аларны киптермичә яндырып та булмый дип әйтте. Менә хатын-кыз турының тагы явызлыгы турында бер әйбер сөйлим, аннан соң инде түгәрәклим мин бу әйберне. Звонок милициягә, полициягә звонок. Җибәргәннән наряд, тегеннән наряд звонить итә. Иптәш полковник, нәрсә анда? Монда хатын белән ир сугышкан семейный драка. Ну как? Никак. Юган идәнгә аягы белән баскан өчен 38 яшьлек хатын мужигының башына 6 тапкыр таба белән тарткан. И нәрсә? Мужик үлем хәлендә реанимациягә җибәрдек. Хатынны арестовать иттегезме соң? Юк. Ник? Идән кипкәнне көтәбез дип әйтә. Шул.